Ассаламу алейкум рахматулла. Мәчеттә утырабыз 25 апрель. Тагын бездә кунакта Сәгыйть абый, ветеринар инде, бик белемле кеше, табиб, лекарь, үләннәрне бик яхшы белә. Туымсыз балыклыдан бит әйме? Менә сезгә бер сорау бар, Сәгыйть абый. Кешегә иң зарарлы хайваннар, йорт хайваннарының кайсылары? Менә без бая аю ите турында сөйләшкән идек. Кыр дуңгызлары, ий дуңгызлары, пычрак хайваннар турында сөйләшкән. Кешегә иң зарарлы хайваннар нәрсәләр? Иң зарарлы хайваннар дип әйтү бөтенләй дөрес булып бетмәс. Но әйтергә кирәк, опасность булган яклары күп. Кайбер хайваннарның безнең тормышыбызда, безнең белән бергә яшәгән яныя маллар арасында. Например? Беренчедән бар күп паразитарный чирләр, кешеләр шуны анарга внимание бирмиләр. Моны безнең ветеринарный службада заниматься итеп плановый рәвештә малларны язы, кесе, обработка уздырабыз. Противопаразитарные мероприятия. Плановый даже. Но мен кешеләрдә андай күргәнем юк. Ниләрдә поликлиникаларда, допустим, кабинет паразитолога юк. И когда как хәзер медицина уже признавать итәргә тотында, до 80% заболевания имеет паразитарное начало, дия башладылар хәзер. И чынбарлыкта ул шулайында шулай күп кенә чирләр паразитарный башы аның төп сәбәбе паразитарный заболевание булу аркасында алар берсе дә излечиваться ителмей, просто дару белән генә. Потому что противопаразитарный эш алып бармый. Әйдәгез, беренче роликны шуның белән битерик. Димәк, бу чирләр лечиться ителми, просто глушиться ителә торган чирләр дип битерик инде бу роликны. Икенчесен сөйләрсез, икенче роликны Аллаһ теләсә, нинди зарарлары бар икәнлекне, нинди исемнәрне әйтерсез, ярармы? Ярар.